Xayrlı kөн оқушылар! Бүгінгі дәрісінің темасы шилтернең аппарат һәм программа белән тәэмин ителеше. Компьютер шилтерләре өчен билгеле бер аппарат һәм программа чаралары таләп ителә. Хост компьютер шилтердә мәгълүмат хезмәтен тәэмин итүче югары җитештерүчән компьютер. Хост компьютер һәр вакыт электр чыганагына тоташкан хәлдә тора һәм шилтер буенча мәгълүматны кабул итү һәм тапшыру өчен башкара. Компьютер шилтерендәге мәгълүмат элемтәсе еш кына телефон элемтәсе линиялары аша башкарыла. Бу уңай да, арзан да, чөнки телефон элемтәсе системасы инде күптән оештырылган һәм аннан бөтен дөнья файдалана. Коммуникация үзәкләре арасындагы элемтә өчен махсус телефон линиялары бирелгәнгә телефон номерларын җыю кирәкми. Элемтә һәр вакыт эшләп тора. Шулай ук махсус тоташтырылган линияләрдә булырга мөмкин. Ул чакта элемтәгә кирәкле номерны җыеп кына керергә мөмкин. Шилтер үзәге һәм абонент арасындагы элемтә тоташтыручы линиялар аша гамәлгә ашырыла. Башка вакытларда шушы ук линия гадәти телефон сөйләшүче өчен кулланыла. Абонент терминалы абонентның хәбәр кабул итә һәм җибәрә торган персонал компьютеры ул. Компьютердагы мәгълүматның иң кечкенә дискрет өлеше икешәрле формага ия. Телефон линиялары буенча излексез электр сигналы бирелеп торыла. Персонал компьютер белән телефон шилтерен тоташтыру өчен аларның эшен җайга салучы махсус җайланма таләп ителә, ул модем дип атала. Модуляция ул цифрлы дискрет мәгълүматның аналог мәгълүматка әверелүе. Демодуляция мәгълүматны кабул итү. Модем һәр компьютерда булган стандарт излекле элемтә беркетмәсе аша ЭХМ-га тоташтырылган аерым җайланма рәвешендә ясалырга мөмкин. Шулай ук компьютер эчендә урнашкан электрон платалар рәвешендә модемнар да була. Компьютер шилтерендә һәр абонент төрле компьютерлардан төрле модемнардан, элемтә линияләреннән, коммуникацион программалардан файдалана ала. Булар барысы да үзара ярашып эшләсен өчен шилтернең эше махсус алдан билгеләнгән техник килешүләргә буйсына, алар протоколлар дип атала. Шилтер эшенең протоколы хәбәрләрне тапшыру ысулларын, аларның бирелеш формаларын, интерпретацияләренең процедураларын, төрле җиһазларның уртак эшенең кагыйдәләрен билгеләүче стандарт ул. Шилтерле мәгълүмат хезмәте күрсәтүче абонент компьютер белән бер рәттән үзәк компьютер серверы да башкара. Һәрбер хезмәт кулланучының машинасында һәм серверда билгеле бер программа белән тәэмин ителергә тиеш. Бүгенге шилтерләрдә расланган программа белән тәэмин ителүнең оештыру клиент-сервер технологиясе дип атала. Шилтернең абонент машинасындагы теләсә кайсы хезмәтенә клиент программа дип аталучы программа хезмәт күрсәтә. Үзәк серверда бу хезмәт сервер программа эше белән тәэмин ителә. Шулай итеп, сервер сүзе хезмәт күрсәтүче компьютерга һәм аның программа белән тәэмин ителешенә карата да кулланыла. Электрон почтаның клиент программасына гадәттә почта программасы дип йөртәләр. Аның бурычы абонентның хатларын әзерләү һәм җибәрү, абонентның почта кабына килгән хатларны алу һәм башкалар. Почта программасы ярдәмендә абонент машинасының магнит дискында түбәндәге бүлекләр барлыкка килә. Чыгучы файл хатлар саклана торган почта архивы. Даими абонентларның адреслары саклана торган адреслар белешмәсе. Алынган хәбәр саклана торган почта каталоглары, шилтердәге эшләр буенча белешмә. Клиент программаларының барлык версияларда электрон почтадан файдаланучы түбәндәге эш режимы белән тәэмин итәләр. Көйләү. Әлеге режимда модем һәм почта программасының дөрес эшләве өчен кирәкле параметрлар билгеләнә. Көйләү гадәттә абонентны шилтергә тоташтырган вакытта башкарыла. Почта кабын хатлар исемлеген карап чыгу, бу вакытта алынган хатларны төрләргә айыру һәм карау өчен хатны сайлап алырга мөмкин. Хатны карау әлеге режимда хатны визуаль караудан тыш хатлар өстендә түбәндәге гамәлләр дә башкарырга мөмкин. Сүртү
юкка чыгару, почта архивында саклау, файлга күчереп язу, башка адресатка җибәрү, принтерда яздырып чыгару. Балалар, шуның белән безнең темабызның теория өлеше тәмам.